Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Ахметова Әминә Мирали кызына юллыйбыз. Бүген 3 гыйнвар көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Ә иртәгә 4 гыйнвар көнне сөекле әткәебез Ахметов Хамза Киям улына 68 яшь тулачак. Икесен бергә матур гомер тантаналары белән котлап, җылы теләкләребезне сезнең тапшыру аркылы Никулина станциясына без балалары. Кызы Гүзәл, уллары Наил, кызлары Галия, кияүләре Эльгар һәм Руслан, киленнәре Флюра, аныклары Ильяс, Самира, Мәрьям, Ләйлә, кода-кодагылары да җиткерәсебез килә. Зур Чирекли авылыннан тумышы белән булган әниебез һәм Әхмәтле авылы егете әткәебез 44 ел элек бер-берсенә гомерлек җан юлдашы булырга вәгъдәләр бирешеп матур гаилә корганнар. Мәхәббәтләренең җимешләре булып, батыр уллары, матур кызлары туып, аларның яшәешенә олы мәгънә өстәгәнбез. Әле кайчан гына балаларыгыз туган мизгелләр иде сыман, ә бүген инде оныкларыгыз буй җиткән. Шушы еллар газизларыбызга көмеш төс чәчләренә өстәсәләр дә, күңелләре белән алар гел яшь булып калып яшиләр. Алар гомер буе безнең өчен тырыштылар. Кадерледән дә кадерлерәк булган яраткан әти-әниебез, әбикай һәм бабакай. Сезнең гаиләгезнең тарих китабын яратып, кат-кат актарып укырга алынабыз. Бүген дә без сезгә карап сокланабыз. Кызыл туегызда сыман сез һаман да бер-берегезне яратып яшисез. Әлеге мәхәббәтегез балаларыгызның тәрбиясендә дә күренә. Бар кылган изге эшләрегез өчен, йокысыз төннәрегез, борчулы көннәрегез өчен гафу үтенәбез. Һәм безгә бу тормышта иң олы бүләк, гомер бүләк итүегез өчен рәхмәт әйтәбез. Туган көннәр алар еллар узган саен моңсурак бәйрәмгә әйләнә. Ә сезнеке алай булмасын. Бар бит нәрсәне сагынып сөйләргә, кемнәр өчен уйлап яшәргә. Раббым, үзе язсын, озын-озак еллар бергә-бергә шушы табыннар артына җыелып, җир шарында иң кадерле булган, иң татлы сүзләрне әти, әни диеп, назлап, кабатлап дәшәргә. Без сезне бик яратабыз, кадерлеләребез. Котлы булсын матур бәйрәмегез. Әти-әни, сез бик яшь әле. Икәү бергә кулны кулга тотып, яшәүләре алда бар әле. Бу бәйрәмдә әше диеп бит ул кычкырмаслар дуслар, туганнар. Әше көннәр күптән артта калды. Хәзер инде төшө булганнар. Оныклар да үсеп килә инде, балалар да хәзер урнашкан. Гомерегез сезнең газизкайлар бер генә дә бушка узмаган. Сез булганда без дә бәхетлебез. Бөтен яме сездә дөньяның. Бәйрәмегез белән котлап сезне бәхет тили бала оныкларыгыз. Мең рәхмәтле без барысы өчен дә. Ярдәмегезне тоябыз хәзер дә. Яктым аягыбыз сез юлыбызда, йолдызлар сез гомер күгендә. Кадерле Әминә Миралиевна һәм Хамза Киямович, ихластан без дә сезне әлеге матур туган көннәрегез белән котлыйбыз. Тигез гомер, үлфәт мәхәббәт һәм бала оныклар бәхете телибез. Рәхмәтләрен ничек әйтием? Яшәгез шатлык, саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә гомер итегез, сез җылы оя кырган әтием. Яшәгез шатлык, саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә гомер итегез, сез җылы оя кырган әтием. Кышларда без сине очарышын, бар канатлы булып туганнар. Сокланырлык күркәм сыйфатларына, алар үзләренә җыйганнар. Яшәгез шатлык, саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә
саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә гомер итегез сез, җылы уя кырган әтием. Ялгыз канат белән эше булмый, зинһар мине ятим итмәгез. Ана назы, ата киңәшеннән беркайчан да мәхрүм итмәгез. Яшәгез сез шатлык, саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә гомер итегез сез, җылы уя кырган әтием. Яшәгез сез шатлык, саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә гомер итегез сез, җылы уя кырган әтием. Яшәгез сез шатлык, саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә гомер итегез сез, җылы уя кырган әтием. Яшәгез сез шатлык, саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә гомер итегез сез, җылы уя кырган әтием. Яшәгез сез шатлык, саулык белән, күкрәк сөте биргән әнием. Тигезлектә гомер итегез сез, җылы уя кырган әтием. Тигезлектә гомер итегез сез, җылы уя кырган әтием. Күкрәк сөте биргән әнием. Babam yiğidini, kadroya ustayırsın. Matumusun abikayım, tuzyer künye gülmesin. Abiyim abikayım, yaş kubek kumiyem. Sevretek versin Huday, bosun gümiyem. Gisi akwa, olmaz dik akwa. Babamız o kaşı. Tika tutusadı. Abikayım babakayım. Şekerim kutuvuyum. Şatlık. Şuak. Uzun гумел тейбы. Мы вас очень сильно любим. Әминә Миралиевна Ахметованы туган көн бәйрәмнәре белән чын күңелдән бер туган кардәшләре Мәүлүдә, Айша, Гөлия, Муса, Али гаиләләре белән котлап, шулай ук җылы теләкләрен җиткерәләр. Әлеге якын кешеләребез турында сөйләргә керешсәк, бик тик җылы сүзләр белән генә сөйләр идек. Гаилә буларак алар чын ышанычлы кораб төзеп, инде озак еллар кулга-кул тотынып, диңгез буйлап йөзәләр. Билгеле, гади кешеләр кебек алар авырлыкларны да, шатлыклы мизгелләрне дә бихисап күргәннәр. Олы бәхетләре булып, батыр уллары, матур кызлары үсеп җитте. Бүгенге көндә үзләреннән ерактарак яшәсәләр дә, гаиләләре белән мөмкинлек чыккан саен еш кына кунакка кайтып йөриләр. Олы байлыклары аларның яраткан уныклары. Әби белән бабаларына кунакка килү алар өчен зур бәйрәм һәрчак. Билгеле, бу бушка түгел. Чөнки безнең туганнарыбыз бик ачык күңелле, җылы йөрәкле кешеләр. Кайчан килмә, аларның табыннары мул итеп корган, ә иң мөһиме, йөзләре ачык шат килеш безне каршылыйлар. Икесе дә алар бер-берсенә нык охшашкан. Бер хылыклы кешеләр дип әйтергә кирәк. Булганга түзеп, сабыр кылып яши беләләр. Бәлки, аларның туган көннәре дә бер-бер артлы килүләре моңа сәбәптер. Шуңа икесен бергә, туган көннәре белән ихластан котлап, алда да парак кошлар булып бергә, озын, тиез, саулыклы гомер кичерүләрен телибез.
тырышлыклары бушка булмасын. Баланыкларының изгилекләрен, кадер-хөрмәтен тыеп яшәсәләр иде. Сезгә шатлыкта да, кайгыда да янәшәбездә булган өчен бик зур рәхмәт, кадерлеләребез. Котлы булсын сөеклеләр, бик күркле бәйрәмегез. Бүләк булсын ошбу көндә теләкләр бәйләмебез. Өметегез сүнми янсын, алга карап яшәгез. 65 ул картлык түгел, яшеннәрдә яшнәгез. Балалардан тик шатлыклы хәбәрләр килеп торсын. Гомерегез моңлы җырдай бәхетле булып узсын. Сез туганнар хакын хаклап, матур яшәп киләсез. Кардәшләрнең кадерләрен шөкер Алла беләсез. Бәхетегез ашсын, ташсын, Ходай саулык кыз бирсен. Бусы артыннан башкалар гөрләп юбилей килсен. Хөрмәтле Әхметовлар гаиләсе, юбилей тантаналарыгыз котлы булсын. Алда якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне тыңларга чакырып калабыз. Туган көнең, котлыйм апам сине, бүләк итеп чәчәк бәйләмен. Рәхәт яшә җирдә, кайгы күрмә бердә, котлы булсын апам бәйрәмең. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Йылмайсаң апам, көннәр аязата, кояш кебек алсу йөзләрең. Котлап бүген сине, бәхетле бул димен, көлеп торсын һәр чак күзләрең. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Тормышың булсын, күңелең киң булсын, кабул булсын изге теләгем. Үтсен әйдә еллар, озын булсын юллар, моңлы җырым сиңа бүләгем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем.